Балаларның җәйге ялы бу елны да район күләмендә яхшы оештырылган. Күптән түгел безнең иҗади төркем Орленок балаларны сәламәтләндерү лагерында булып кайтты. Һәр вакыттагыча безне лагерның директоры Рөстәм Әхмәдиев ачык йөз белән каршы алды. Безнең Илеш районында балалар юәлтергә бик зур внимание бирелә. Без инде апрель айыннан үзебезнең эшебезне башлайбыз, планлаштырган эшләребезне мәгъхәтем эшләдек, үтәдек. Нәрсәләр эшләдегез дигәндәй, быел без суык су трассасын алыштырдык, 200 метрлап койма тоттык. Һәр бер дачага ремонт эшләдек, үзебез косметический ремонт инде. Медпунктка үзебезгә тәрзә куйдык, пластик тәрзәләр яңарттык. Аннан дигәндәй, администрация ярдәме белән безгә алып бирделәр клубка музыкаль аппаратура, усилительләр, микрофоннар. Столовыягына килгәндә тоже 100 меңнән артык акча биреп безгә морозильниклар алдык. Май айларында бу эшне эшләдек. Шушы үзебезнең 9 гектар җирне без тазартабыз елда. Аннан кире дератизация эшләйбез без моңа. Һәрбер бу эшләрне май айларында башкарабыз инде. Һәм без 12сеннән балаларны үзебез принимать итеп беренче потокны каршы алдык. Беренче поток безнең 13ннән 24нә хәтлем булды. Анда безнең 131 бала үзенең тазалыгын сәламәтләндерде. Тагын нәрсәләр, койма тоттык 240 метр. Һәм дә насосныйга үзебезгә ремонт эшләдек полностью. Үзебез тырышабыз инде. Үзебез тапкан акчага администрация якыннан 200 мең акча бирделәр. Шуңа без клубка алдык бит инде, кабатлап әйтәм инде. Һәм дә столовыйга морозильник камералар алдык. Безнең планнар инде, менә безнең икенче потокта юәлтә 204 бала. Аны без тәрбияләйбез, безнең штат расписание буенча 45 кеше тәрбияләйбез. 3нче потокка көтеп торабыз инде, Алла бирсә 150-160 бала дип инде. Былтыр 693 бала булды, быел Алла бирсә 700-га тутырып булмас микән дип үзебезгә максат куйдык. Һәм дә килгәндә инде хыялыбыз бар үзебезнең клубка ремонт эшләргә, тәрәзәсе белән түбәсен алыштырсак. В общем, пландар шундый. Безнең ишекләр һәр чакта сезгә ачык. Безгә рәхим итегез, без сезне көтәбез. Без сезне юксынабыз. Бергә булайык, бердәм булайык. Бу көн бик кызыклы, мавыктыргыч булды. Ачык ишекләр көненең беренче чарасы лагерь тормышында беренче тапкыр үтүче әти, әни һәм мин спорт сөюче гаилә конкурсы. Монда олысы кешесе үзен сынап карады. На старт! Внимание! Марш! Басты! Папа басты! Ирмен! Давай! Papalar gitti! Все, дальше. Арытаба клубта дәррәү килеп концерт үтте. Дәртле бию җырлар бер-бер артлы яңгырап тамашачыларның күңелен күтәрде. Ирина Хафизова, Инсаф Исмагилов, Илеш телерадиокомпаниясы.